Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба койбер темалар турында. Хәрби хезмәткәрләргә һәм аларның гаиләләренә ярдәм итү буенча махсус дәүләт фонды, торак коммуналь хезмәтләр өчен модернизацияләү, дәвалау һәм уку өчен солым түләүләрен арттыру. Россия президенты Владимир Путин федераль җыенга юллама белән чыкты. Чаллыда торак фондны капиталь төзекләндерүгә керештеләр. Йортта яшәүчеләр нинди үзгәрешләр көтә? 9 миллион сумнан артык акчасыз калганнар. Ярчалыда телефон мошенниклары корбаннары саны арта. Үзеңне һәм акчаңны ничек саклап калырга? Хәрби хезмәткәрләргә һәм аларның гаиләләренә ярдәм итү буенча махсус дәүләт фонды, торак коммуналь хезмәтләр өчен модернизацияләү, дәвалау һәм уку өчен салым түләүләрен арттыру. Бу хакта бүген Россия президенты Владимир Путин федераль җыенга юллама вакытында хәбәр итте. Лилия Гатина әлеге теманы дәвам итәчәк. Федераль җыенга юллама вакытында Россия президенты хәрби хезмәткәрләргә ял бирүгә игътибар итте. Ул 14 көннән дә ким булмаска һәм 6 айга бер тапкыр булырга тиеш. Моннан тыш Владимир Путин махсус дәүләт фонды булдырырга тәкъдим итте. Аның ярдәмендә хәрби хезмәткәрләргә һәм аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтеләчәк. Һәркемгә координатор бер көтү планлаштырыла. Он будет координировать предоставление социальной, медицинской, психологической поддержки, решать вопросы санитарно-курортного лечения и реабилитации, помогать в образовании, спорте, трудоустройстве, предпринимательстве, повышать повышение квалификации, в получении новой профессии. Отдельная, важнейшая задача фонда – организация долговременного ухода на дому. 2023 елдан торак коммуналь хезмәтләр эшчәнлеген модернизацияләү буенча зур эш башлана. Бушлай газлаштыру программасы дәвам итәчәк. Уже принято решение распространить ее на социальные объекты, детские сады и школы, поликлиники, больницы, фельдшерско-акушерские пункты. А для граждан такая программа теперь будет действовать на постоянной основе. Они всегда смогут обратиться за подключением. ДНР, ЛНР, Запорожск һәм Херсон өлкәләрендә яшәүчеләргә дә кирәкле ярдәм күрсәтеләчәк. Владимир Путин ана капиталын 2007 елдан балалары туган гаиләләргә таратырга тәкъдим итте. Мы продолжим реализацию масштабных программ, нацеленных на повышение благосостояния российских семей. Подчеркну, перед правительством и субъектами Федерации поставлена предметная задача – обеспечить заметный, ощутимый рост реальных заработных плат в России. Шулай ук балаларга уку чыгымнары буенча социаль салым акчасын елына 50 мең сумнан 110 мең сумга, дәвалануга һәм дарулар сатып алуга 120 мең сумнан 150 мең сумга кадәр арттыру тәкъдим ителде. Шулай ук Россия президенты югары белем бирү темасына да тукталды. Вернуться к традиционной для нашей страны базовой подготовке специалистов с высшим образованием. Срок обучения может составить от 4 до 6 лет, в зависимости от конкретной профессии, отрасли и запроса рынка труда. Владимир Путин минималь хезмәт хакы күләмен арттыруны игълан итте. 2024 елның 1 гыйнварыннан ул 18,5%-ка артачак һәм 19,242 сумны тәшкил итәчәк. Лилия Гатина, яңалыклар. Чаллыда торак фондны капиталь төзекләндерүгә керештеләр. Ул 2022 елга караганда ай ярымга иртәрәк старт алды. Быел 100дән артык йортта яңартулар булачак. Алар исәбенә 28,03 күп катлы йортты да кергән. Йортта яшәүчеләр нинди үзгәрешләр көтә? Бу хакта тулырак безнең сюжетта. Хөрмәтле шәһәрдәшләр, сезнең йортта капиталь ремонт эшләре алып барыла. Мондый белдерү 2803 йорты подъездлары янында эленеп тора. Соңгы тапкыр капиталь ремонт биредә 2011 елда үткәрелгән. Монда яшәүчеләр әйтүенчә күп нәрсәне яңартырга кирәк. Мәсәлән, диварларда чак кына эленеп торган иске почта тартмалары, култыксалар. Ну, батареи, перила, это уж само собой, просто сейчас редко где встречаются в старых домах новые батареи и перила, поэтому. А так стены в хорошем состоянии, в плане того, что не облупленные. У нас осталось только поменять канализацию, холодную, горячую воду, у нас все остальное сделано. Крышу сделали нам, ну, конечно, фасад полностью не сделали. Они частично, кто заявку дал, тому делали, а фасад надо делать. Несколько лет тому назад делали, нам меняли отопление. Батареи меняли и меняли трубы полипропиленовые. Так что я считаю, что не очень, только вот за туалетом, конечно, трубы не меняли. Вот. Там обязательно надо менять.
2803 йортында жылылык белән тәэмин итү системаларының торба үткәргечләрен капиталь ремонтлау эшләре башланды. Яңартулар үткәреләчәк йортлар исемлегендә 100дән артык объект кергән. Продолжаем работу по программе капитального ремонта. В этом году, напомню, у нас 107 многоквартирных домов в ремонте. 207 видов работ предстоит выполнить, в том числе заменить 26 лифтов. Эшләр инде башланды. Төзүчеләр аларны агымдагы елның 1 сентябрендә төгәлләргә тиеш дип планлаштырыла. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолылар үз куллары белән миллионлаган сум акчаларын аферистларга бирәләр. Яр шолыда телефон мошенниклары корбаннары соны арта. Узган атнада гына акчалыларның кесәләреннән социаль аферистлар кулына 9 миллион сумнан артык акча киткән. Үзеңне һәм акчаңны ничек саклап калырга икәнен Лилия Гатина белде. 9 миллион сумнан артык ишолылар bir ел эчендә түгел, ни бары bir атна эчендә нәкъ менә шундый суммадан мәхрүм калганы. Сумма 20 миллион сумга да җиткән булыр иде. Ләкин күпчелек халыкның игътибарлылыгы аркасында бу хәл булмый кала. Мэриядә узган аппарат киңәшмәсе вакытында Наил Мәгъдиев мошенникларның шәһәр администрациясе кабул итү бүлмәсенә дә шалтыратулары турында сөйләде. Они умудряются и нам звонить. Даже приемные звонят, представляют сотрудникам правоохранительных органов. Не стесняются и в приемную звонить, просят соединить. Высокие воинские звания свои, значит, специальные звания, вернее, называют. Гражданнардан акча урлау өчен мошенниклар тагын да мәкерлерәк сценарийларны куллана. Алар корбанга берничә тапкыр шалтырата, алар шул исәптән телефон номерларын алыштыру технологияләрен кулланалар. Финанс оешмаларының да, бүтән компанияләрнең дә ялган сайтларына сылтама белән электрон почталар һәм хәбәрләр җибәрә алалар. Если с неизвестного номера звонит якобы сотрудник банка, правоохранительных органов или государственной организации с сомнительными предложениями, например, сообщением о попытке оформления кредита или подозрительной операции от вашего имени, обещанием высокого дохода по вкладу, предложением перевести средства на специальный счет Центробанка и тому подобное, положите трубку и самостоятельно позвоните в банк по номеру телефона, указанному на обратной стороне карты. Аферистлар кешене тыныч халәттән чыгарып, аңарга логик фикерләүне туктатырга тырыша. Мөдәррис Миңнегалиев шауларга паспорт мәгълүматларын һәм финанс мәгълүматларын, карта һәм аның хуҗасы мәгълүматларын, картаның кире ягының 3 сонлы код яки SMS код турында беркемгә дә хәбәр итмәү үтенече белән мөрәҗәгать итте. Банклар һәм дәүләт структуралары хезмәткәрләре беркайчан да андый мәгълүматларны сорамыйлар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «АП Надежность» проводит неразрушающий контроль сварных соединений радиографическим, ультразвуковым, магнитным, капиллярным методами, а также испытание прочности бетона. Телефон 70 76 20. Хочешь новую шубку? Спеши с 16 по 23 февраля в торговый центр на Пушкинской. Скидки до 50%. Акция «Меняем старую шубу на новую».